Рахим Духиның икенче теле исеме. Ислимай. Ислада, ха. Помидор һәм Кыяр. һәм ярар. Алга таба Вьетнам. Базары. Әйе. Без синең белән якын. Ир белән хатын. Юк. Дуэт. Юк. Пар. Ярар. Якын кешеләр. Әйе. Дуслар, ярар. Ир дус. Әйе. Адәм баласының кешенең ит астында нәрсә бар? Тән. Юк инде. Ит астында организм. Этләр Сиек. ясыяк, аха. Ярадашы. Чит илдә нинди агачлар үсә? Пальма. Әйе. Авылда иң матур җир. Каян кирип китәбез? Пассат. Йортның керә торган Ишек алды. Ишек алдын. Нәрсә белән керәбез? Каян керәбез? Капка. Капка.